Казан сөйли. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшыруыбызны башлыйбыз. Без бүген сезгә Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Илдар Юзеев драмасы буенча куелган «Кыр казлар артыннан» дигән спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Равил Тумашев. Спектакль өчен музыканы композитор Мәсгуд Имашев язган. Рольләрне башкаралар: Малик Бикташев, Халил Мәхмүтов, Ясмина, аның хатыны Исламия Мәхмүтова, Рим уллары Марат Баязитов, Халик Бикташев, Кота Нуруллин, Зөлхия Люция Фарсина, Дарина Ләләмин Нуллина, Акбар Наил Шайхетдинов, Ядкар шофер Ринат Мифтахов, Борынгы баба Миңнулла Зиннәтов. Спектакльне радио өчен әзерләделәр. Режиссер Госман Әхмәтҗанов, тавыш операторы Харис Нигъмәтуллин. Туган ягым, бала чагым, йөгереп, чабып узган кырларым, болыннарым. Яшьлегем давылланган тауларым, урманнарым. Басу капкасын киң итеп ачып, олы юлга озатып калган туган авылым Турай. Саумысыз? Узак еллар буена кайта алмасам да, һәр вакыт мин сезне күңелемдә йөрттем. Халик абый, килеп җиткәндә генә батылды бит. Театрлык түгелмени соң, Ядкар? Түгел шул, Халик абый. Сез бер үк борчылмагыз, Халик абый. Мин аны берәр машина табып авылыгызга кадәр тарттырып куярмын. Без килеп тә җиттек, Ядкар. Әнә каршыда минем туган авылым Турай. Әнә тегендә, биек елга ярында, иң кыры йортта минем бер туган энем Малик яши. Энекәшегезнең капка төбенә кадәрле илтеп куя алмадым шул, Халик абый. Әнә тегендә, тау итәгендә әниемнең изге туфрагы. Иң беренче булып шунда барам. Инсан кешеләр туган якларына әйләнеп бер кайта, әтигенә кайта алмады. Юкка гына сагынмагансыз туган якларыгызны, Халик абый. Ә сез туган яклар, чыннан да, искиткеч матур. Мин туган як кына түгел, Ядкар. Әтиемнәр, бабамнар, бабамның бабалары туган як бу. Мондадыр безнең бабайлар, түрләре, пичмаклары. Әйе, түрләре, пичмаклары. Туган туфрагыма аяк баскан сайын мин аны ныграк тоям. Борынгы бабайлар миңа нидер сөйлиләр, васият сүзләр әйтәләр кебек тоела. Халик абый, сезгә археолог түгел, шагыйрь булырга кирәк булган. Археология үзе бер шигърият дөньясы, Ядкар. Туган якларыма аяк баскан сайын мин аны ныграк тоям. Борынгы бабайлар миңа нидер сөйлиләр, җырлыйлар кебек тоела. Кил диләр, кил безгә, көрәштә егылган бабайлар, туфракка күмелгән нигезгә, кил безгә, кил безгә. Җан белән яулаган хаклыкның дәвамы булып син кил безгә.
киләчәк юлыңа барышлый, узганда ваемсыз атлама. Кил безгә. Бабаңнар яшәгән нигездә хәзинәң, табышың саклана. Аңлыйм сезне, Халик абый. Иң беренче булып, әниемнең изге туфрагына барам. Халик абый, мин сезне авылыгызда көтәрмен. Ярар. Араладуғала, пахар қаңғырауа. Араладуғала, пахар қаңғырауа. Безінің ватылары далағын алашул. Рәхәтләнеп, йықылап қуаладым. Сабый шақыларда ғына. Әкбәр абый, һаман бір жырны жырлыйсыз, әллә башка жыр белмисезме сез? Моннан да әйбәт жыр юктыр, валлаһи. Әкбәр абый, әллә йокларга бик яратасызмы? Үлеп, сабый шакларда дөньямны отып йоклаған шаклар тишләргә керә. Эх, йоклыйдым. Йокы шүлмәге. Әгәренки йокының шүлмәге булса, шунда кереп ятар идем дә, 7 көн, 7 төн йоклар идем. Минем хыялым шул. Ә менә синең хыялың тормышка аштымы? Кәйфең шәп күренә. Булдымы? Булды бугай. Алдылармы? Алдылар бугай. İdris, син алмаслык мени. Яширәк булсам үзем алыр идем, валлаһи. Әкбәр абый. Иса алыргамы? Әйе, архитектура бүлегенә. Минем кебек. Юк, Әкбәр абый. Синең кебек түгел, киләчәк йортларны салырга. Үзләренә. Таптабыз. Синең кебек шибәр кызлар таптабызса да рәҗимәм. Эх, ма, бар әле. Игә кирип берне сыздыр әле. Хәзер, Әкбәр абый. Әкбәр абый, Халик абый өйдә юкмы соң? Юк, Әрим? ул да юк. Кайда соң? Район үзәгендә. Сагындыңмы? Йокла инде. Яратасыңмы? Әкбәр абый, йокла инде. Яшь чагыңда яратып калсың әлем. Бер генә яшибез. Эх, ма, бар әле, берне кирип җифәр әле. Минем кино уйнары. Юк, минем кино уйнамый. Буламы? Үздерә бит. Үздерә. Әмма ләкин минемки түгел. Ходаем, силеп торган буласың тагын. Киң бармыни соң синең? Карай туган. Паркыңгырау. Зөлхи. Дөньяда 2 генә җүнле кеше бар. Берсе син, икенчесе үзем. Гомер буе эшләп туймадың инде акчага. Бер тәңкә җитәме? Сараннан машибәр түти. Үстә. Ялмыйсың да. Пенсия акчасы. Миңа бит пенсия бирмиләр. Тамак ачлыктан түгел, Зөлхи. Эшәргә инде, эшәргә. Кая куя торгансыздыр инде шул акчаны. Үзегез бит умырасыз гына. Бар әнә малигыңнан сора. Иллә дә шул гадәтләреңне яратмыйм, Зөлхи. Бурышка барыр бирәсең бит инде. Нигә шул кадәр ялындырасың, а? Акча бирәм. Әмма ләкин бер шарт белән. Кара туга паркыңгырау дип тәрәзә төбендә теңкәмә тимә. Була, Зөлхи, була. Мә? Тот Әкбәр. Аллаһ акбар, кибет тагы бар. Зөлхия әбекәйе.
дисем, Дәрине қызым, сен қайттың мені? Нешексің, юлларыңды ма? Оңды. Құдай тағала бишлі білгілерін генә беріп, усал оқытушыларының көзін итмалап, ішмей, тартмай тұрған машиналы кеуге юлығып, болда майда езіп ерге ессін құдайым. Аллах акбар. Ул бойсының, кеш келбәтен көз яуын алырлық. Тек қызым міне, бұл шалбар киіп еруің генә. Мода бет Зөлхия. Мода деп, сен тағын қызым шалбар балағыны абынып яла көрме. Sizге қартларға ұшап болмас енді. Міне бізге ешлерге қызлар шалбар кисе де, кимесе де шай. Әйер, міне мұнысы дәріс. Еш шақта орыш қапшығы кисең де келіше. Тек қапшық ішігіне бош болмасын, қызым. Зөлхия бекайым, қоя шелеклеріні берәлі суға барып келем әлі. Бар, қызым, бар. Күшілерге ме Зөлхия бек? Yok, қызым. Колонкаға бар. Суы тәмлірек. Ярар, хәзір. Мен шуларда тезгіне кебетке шай шекерге барып келем әлі. Рәхәтленіп шай ішірім. Әй. Бәулі инсафлы. Көзгіне тие көрмәсін. Ішқындырма асыл қышны дейіп, Римға көп мейттім тыңламады. Яңа йыртқан міне деген келін. Йырт нешек? Құршақлар яшарлығында, құршақлар. Сен аны ирақтанырақ қара Зөлхи. Абзаң ішлесе ішлейінді. Шәп бет шөкін ана. 17 яшлық қысыман болқия. Тәрезеден көзімнің алдын қарап тұрам. Рәхәтіңіне көрсіннер енді Құдайым. Акбар салған йырт бақытлы бола. Шәп бет, Шәп. Өзіңнің әрәт жоқ. Ни үйім, ни хатының. Тамақ топ, әсбетен Аллах акбар. Ақшақ сәкірәді сәлам беріп күні ұза. Зөлхи, дүнияда 2 гіне жөнлі кіші бар. Бірсі мен, екіншісі сен. Ақша бердің бетінде тағын не керек? Ақша бар. Мәлі, кебеттен шей алып қайтқанда, меңа мейді алып қайталы, мәлі. Титана? Yol қыл дейсім. Маликка міне деген ис алып бердің. Бұндырмайын де, бары бір алып қайтасың бейді. Сеңа орақы ташырға мені кім деп білдің соң сен? Мен ақшаны. Өзің бар, бек ішесің келсе. Бұзылды қаршықлар, бұзылды. Ата ялқау байландылар. Қараладуға бар. Ура! Сүйінші, Ақбар! Нәрсе, кебет тауық бар ма? Жоқ! Нәрсе, алатара айттың ма? Жоқ! Ғашық болдың ма? Жоқ! Алайса өзің айт. Міне, Нәрсе? права! Ненде права? Машина ертірге! Колхозныкын ма? Өзімнікі! Ура! Ура, Рим, ура! Дәрине қайтты. Шылай міне. Ақбар! Мен бүгіннен өз машинама отырам. Кебетке барып кел. Бар, юабыз. Аны юасы жоқ. Ялт етіп тұра. Әті қойда. Қарауылда. Барым ба? Күтем бі? Нешлем? Кебетке барып кел. Өзім дәшмем. Кішіні дәшірмем. Тәке, қиял тұрмыш қашты бет малай. Сенің қиялың бар мұсың, Ақбар? Міне кебетке барып келесі. Зұр сүйеніш. Менің сүйеніш сеңа қоғылмай. Ішлә. Ей, Ақбар. Нәрсе? Игау берелі? Мә, нешесің аның білән? Анысы меніміш. Ей, нешесің? Игем? Сен үрреңа шалбарын туздырасың бет. Анын тозғанын күтсәң 1 ел ұзар. Мен аны игеп, момент туздырам. Түшінмей мені кәш. Мода. Хиппилер қазір ескі мұсқы тузған шалбар киюні затлы киімнен артығырақ көрелер. Сызғыра біләсің мабзы қайды ерсің. Сен үрреңа шалбарын туздырың аша мен екен тұтта ки. Ақбар, қара дуға парқыңғырау.
Орадыга кебек кәкрәгәнсез. Ә без башкачарак җибәрәбез. Нишкә билле җибәр кызлар безнең зилләрдә генә. Әйдәкләр бияш. Әйдә бар. Аяктыга кара, ни эшләр бу? Әтидән дә син шалыйм әле. Ялгыштың. Әнә бар дәринең ныкшаклы. Рим, мин кайттым. Сиенче булмый. Сагынып беткән бит үзеңне. Рәхәтләнеп чукырдашыгы. Әйе. Син карама картлаш. Яшьләрне ялтырсың. Була. Ярар, кибеткә барып киләм. Кая бир кызым суыңны. Үзем кертим. Ярар. Син үз вакытың белән керерсең. Ярар, керермен. Машина минеке. Шулаймыни? Права алып кайттым. Менә. Әтине генә утыртам. Рим, мине дә утыртырсыңмы? Юк. Нигә? Әллә нәрсә уйларлар? Нәрсә уйларлар? Дәринә Римны ярата дипме? Алай уйласалар мин бик шат. Юк, башкача уйларлар. Ничек? Рим Дәринәне ярата дип. Борчылма, Рим, мине яратмаганыңны барсы да беләләр. Мин тиздән авылдан китеп югалам. Кирдеңме ни? Әйе. Шундамы? Әйе. Ә син нишләргә уйлыйсың? Әнә түгелмен, югалмам. Укырга исәп юкмыни? Мин хәзер чалбырдан ычкынган юлбарыс. 10 ел интектем. Җиткән. Гарак булдым. Әти бармы? Бар. Әни бармы? Бар. Баян, магнитофон, телевизор, транзистор, машина. Барысы да минеке. Нигә миңа вуз? Әнә. Әти 5 класс белеме белән дә дөньяның артына тибеп яши. От яши әти. Нәселгә бер профессор җиткән. Казанда химик абыйга кирдеңме? Ул ярдәм иттеме? Юк, үзем. Синең күзеңә күренмәс өчен тиздән китәм. Ә мин сине барыбер сагынмам. Ә мин сине барыбер сагынырмын. Классташ итеп булса да. Үзем белән синең рәсемеңне алып китәм. Кайсы? Мин биргәннеме? Дәринә, онытма, барлык юллар да Римга илтәләр. Балаларча шаяру. Ә мине киресенчә, барлык юллар Римнан алып китәләр. Син машинаң белән җилдә узып китәрсең. Урыкма. Без очрашмабыз. Бер юлдан бармыйбыз. Син вуз тамамларсың. Аның машинасы, дачасы булар. О, машина. Мин киттем. Иң беренче пассажир әти. Нишкә билле җибәр кызлары безнең зилләрдә генә. Әмин бер кайчан да кияүгә чыкмыйм. Бик дөрес. Кияүгә чыгасыз килмәсә чыкмагыз. Ой, сез кем? Соңга калган юлчы мин. Фатирга кертмәссез микән чибәр кыз, ә? Колхозның кунак йортына барыгыз. Зинһар өчен, бер генә минутка. Сабыр итегез. Сез кем? Ә? Исемегез ничек? Дәринә мин? Дәринә. Бик матур исем. Ә сез үзегез кем буласыз? Минем исем Яткер була, Дәринә. Таныш булыйк. Археология экспедициясының шоферы Яткер Серматов. Әллә сез Халик абыйданмы? Нәкъ үзе белән. Мария абыйлар шунда торамы? Әйе, шушында тора, дөрес килгәнсез. Туктал, бу нинди язу? Ага. Бу йортта бик ватан сугышы ветераны Малик Бикташев яши. О, Турай авылының кызларына түгел йортларда чибәр икән. Әлбәттә, сезнең бу йортка бәйләнешегез бар. Сез аның кызы шулаймы? Юк. Минем менә бу өйгә генә бәйләнешем бар. Зөлхия әбинең туганы мин. Димәк, сез аларның килнердә түгел. Мин нинди килен бул инде? Әнигә, менә дигән килен. Хуҗа үзидәме соң? Юк. Ул өйдә сирәк була. Төнлә каравылда, ә көндез кешеләргә йорт сала. Шулаймы? Бу инде үзе салдымы? Юк, монсын үзе түгел. Әнә. Ким салса аны шулай матур итеп? Әнә Әкбәр абый. Шулаймы? Саумысыз абзый? Исәнме. Сез салдыңызмы, абзый? Салдыңмы дип бераз бар инде. Юк, абзый кеше, йорт турында әйтәм. Салабыз. Тегесендә салабыз, монсында салабыз. Шәп, абзый кеше, шәп.
Олларыгыз алтын икән сезнең, алтын. Кәрни шелтәләре, тәрәз нақышлары, һич шиксез бұрынғыдан қалған. Халик аби белән чыкларга кирәк булыр әле. Дәринә кызым, кая югалдың? Хәзер керәм. Шиккәше дә бар икән. Син кеше түгел бит мин әпкәй. Исәнме улым? Саумы әпкәй, саумы. Халик аби белән килгән ул. Халик улым кайттымыни? Әйе. Әйдәгез, керегез, рәхим итегез. Шәй белдә эчәрбез, табында бары белән сыйлармын. Рәхмәт әби, рәхмәт. Чынлап, әйдәгез, өйгә рәхим итегез. Әйдәгез. Яли, рәхмәт, әйдәсең, әйдә. Ашыкларга кирәк. Йөриләр шунда эш пошырып. Харалаһадугала паракмагыра. Өчен капка төбенә үзенең машинасын ташлап киткән. Белмим, әти. Белергә кирәк. Әти, бир инде машинаны. Туйдым Матайдан. Права алгач бирәм дигән идең бит. Акылга утыргач дидем. Акылга утырдым, әти. Ичмим, тартмыйм. Кызлар белән йөрмим. Эшләр барамы, Әкбәр дус? Бара. Синеке? Бармыйча гына карасын. Акылга утырдым дисең инде алайса. Утырдым, әти. Акылга утыру өчен ничә шарт кирәк әле? Эш, әти. Кабатла. Бәхетең узып барганда йоклап калма. Сикереп торып тот. Бу булды бер. Бәхетең капкага кермичә китсә, куып җитеп тот, ачкындырма. 2. Бәхет эзләп еракка чапма. Аяк астына чыгып сызмасын. Молодец. Бир машинаны, әти. Бензин салынган. Як бетмәде. Тагын истим. Син кем нәсел әле? Бит Ташевлар нәселе. Машинаны кем алып бирде? Син, әти, син. Ни өчен алып бирде? Бәхет ычкынса, куып тотар өчен. Биттеме? Киттеме? Урам әйләндерим, әти. Юк, бетмәде. Тагын истим. Өсте. Кыр казына кызыкма. Ярар, әти. Аягыннан бәйләсәң дә күккә карар. Йорт казын тап. Сүзең нәрсә турында барганына төшендеңме? Төшендем, әти. Кызлар турында әйтәсең. Кирәге юк. Берсен тап. Үзеңнең тамгаңны салып куй. Соңыннан кирәк булып чыгуы бар. Мин кызлар эзләмим. Кызлар мине эзли. Урамга чыгып бер сызгырсам, 100 кыз йөгереп килә. Син сызыра белмисең, хәйструш. Тормыш өйрәтер әле? Кара әле, Әкбәр. Без синең белән икәүләп бу малайны балта тотарга, кирпич заводын каравылларга өйрәттек. Эшкә кулы ятамы малайның? Мине алыштыра аламы? Малай шәп. Тик бер генә кимчелеге бар. Ата ялкау. Каравылга барып йокларга өйрәттек, безне дә уздыра. Сызгырга өйрәт әле шул малака сосны. Була. Ялафирулла. Ана, менә күрдеңме? Әти, машинаны бирдеңме? Бик Ташевлар нәселендә ялкаулар юк. Шул җөмләне язып, ролеңә бөтә итеп таксаң машинаны бирәм. Халик абый менә профессор. Әтиеңдә төшеп калганнардан түгел. Халик дигәннән монда бер кеше йөри. Кем? Нинди кеше? Халиктан килдем дигән була. Ура! Халиктан? Халик үзе дә монда ди. Атаңның баш сөяге. Нигә әйтмичә торасың? Кайда ул? Әти, Хәзер монда килә ди. Менә сөенешә. машина. Менә сөенеш. Машина белән барып алайм. Менә сөенеш. Бар улым. Эш эзләп тор. Ыштым, әти. Менә сөенеш. Нәрсә терәлеп каттың? Шамсу, бөтен авыл ишетсен. Ту, яшьлисезбез. Ай Алла! Атасы, нәрсә булды? Халик кайткан. Бар тиз генә базга. Халик? Әйе. Ай Ходаем. Оятка калабыз инде. Бер генә нәрсәм дә әзер түгел. Яшьлисезбез. Ай Алла, кибеттә индийский чәй бирәләрме әллә? Халик кайткан. Бар тиз генә Ясминәгә ярдәмгә. Өй ялт итеп торсын. Дәринә. Сеңлем, кайттыңмы? Ун тавык бер әтәч тот. Ярар. Әй, туктале. Бар әле башта пианиноның тузан сыртып чыгалы. Ыштым. Яшьли. Пишан кайраламы? Кайралам. Хәзер үк ун тавыкныкы. Хайда, тизрәк бул. Тизрәк тагы кем бар анда? Хайда, тизрәк. Атасы, оятка калабыз. Бер генә нәрсәм дә әзер түгел бит. Туктале, син кем буласың? Исәнмесез, Марик абый. Таныш булыйк. Халик Бакиевич шофер Яткар Сирматов.
Qapqa tibindagi tigabi patcha arabasi seniki mini Enkash? Ayye. O'zi qo'yasың әле, o'zi. O'zi tezdan qaytar Malik abi. Ул әнигезнең кабырын караган зиратлар өстенә киткән. Ярый, бик яхшы. Миндә кунак булырсың, кайткач сөйлә анда академикларыңа минем монда ничек яшәрлегне. Бар әле Энкәш, өйгә кирип паласны унап чыгар. Сез аны үзегез генә алып чыгыгыз инде, Мalik abi. Син? Егет, кунак булсаң, тинак бул. Қайсыңыз бар анда? Паласын шығарыңыз әлі. Қазір шығарам. Міне, әйді. Міне шулай. Ләктер, міне шулай. Бірінші мәртебе жәйленгеш. Ауылда миндәгіне тәгенді мұндай палас түгіл бұл, венгерский. Шулайдыр, Мalik abi, көрініп тұра. Birinin qadrын bilmәгән нәрсә. Мындай паласлар жайып битирик патшаларына каршы алганнар, Malik abi. Нигә? Ханик патшадан кийиммени? Кимрәк шул. Нәрсәсе? Безнең Malik abi ул җәяп йөргәдә ярата. Бит патшалар алар җәяп бара торган җиргә генә җәяп йөргәннәр, Malik abi. Энекәш. Бикташевлар өчен патша ни дә министрный. Син ине кирип күр. Ананары былай тырып кукрайып тормассың. Сен бит машинмәге тышыннан күренеп тора ул. Әйдә, верандадан өстәлне булса да алып чыгыш. Ярый. Менә ансын алып чыгышырга була. Кайда? Шушы өстәлме? Синең соң каш монда өстәл күргәнең бармы? Дөресен әйткәндә, Malik abi моның кебек өстәлне мин беренче мәртәбә күрәм. Нинди өстәл соң бу? Авылда миндә генә Энкәш. Шулай Тәгенди мондай өстәл түгел бу. Веновский өстәл дип иштә белсәң, менә шушы була инде. Яли карыганы чыннан да заграничный икән. Чувашская Сыргурт Шумирлә. Шумирлә? Яна карагына печәттә шулай басылган әнә. Алдаганнар шукымганнар. Ярый, хәерле булсын. Соңыннан мунчага булса да куярга ярар. Ярый инде. Ничек соң Энкәш? Моны Malik abi авыл дип әйтергә дә кыен. Бу цивилизация. Бу бүгенге заман культурасы, шулай бит. Энем культураның түбәсендә, түрендә аякны салындырып утырам. Төкерсәң түбәндәгеләрнең баш түбәсенә төшә төкерек, төкермим генә. Шулай. Бер наданы булса, буларның бөтен өчен Ходай насип итте дире. Әйдә. Бөтен эше үз кул көчем белән табылган. Шуннан Malik abi Шулай Энкәш, тартшалар, Malik абыең белә дә. Булдыра алмыйлар. Бикташевлар баш бирә торганнардан түгел. Хатын. Ничесез анда? Тықмаш кисәбез. Караны. Кунак алдында авызыңны турсайтып отырасы булма. Миңа синең хуҗаң силпа председателе түгел, академик килә. Шундыймы? Malik abi, мин сезнең игездә китаплар күргән идем. Миңа кирип карарга рөхсәтме шуны? Бар. Рәхмәт. Malik, нишлимсең, Malik? Ялмай. Елмайырга вакытым юк бит, Malik. Заманында авылда иң шибәр кыз булганыңны онытма. Искә төшерүеңә рәхмәт. Бар, эшеңдә бул. Ярый, Malik. Бар да син дигәнчә булыр. Җәлхай. Тыңлыйм, Malik улым. Мин синең улың түгел. Кунак алдында ялышандай сүз ичкындырасы булма. Улым орда күргәнгә генә әйтәм инде, кем Malik? Камилем белән бергә киттегез. Бигрәкләрдә авыр иш ана булган кешегә. Син кайттың балкып. Ул калды ятып. Эзләве ирмәлә. Каян чыга шушы кадәр күз яшы? 30 ел исең бит инде. Узган эшкә салават. Син нәрсә Зөлфи карчык? Минем тормышымнан көнләшәсеңме? Аллам сакласын. Сиеніплер генә дә бит алмыйм тормышыбызга. Тигәнле менә Халик та кайтты дигәч, күңелем изләнеп китте. Караны, кунак алдында узганнарын искә төшереп балавыз сыгып утырасы булма. Бүген безнең йортта бәйрәм. Шундыймы Зөлфи карчык? Төшендем. Бәйрәмдә кайгы кашып тора ди. Менә шул, кара кайгыңны оныт табарына ак мунча як. Була ул Malik. Мондый мунча синдә генә. Уты үзендә, суы үзендә. Төтене бөтен авылга күренерлек булсын. Күрнер, Алла верса күрнер. Төтене кешеләрнең күзләренә кирип, күзләреннән яшь чыгарлык булсын. Көлләшүләреннән шартласыннар. Алланың амин дигән сәгатенә туры килсә шартларлар, Алла верса шартларлар. Әй, туктале.
Менә сиңа бер тәңкә акча. Дәринәгә әйт, мөгәҗиннән сыралып кайтсын. Ясминәгә әйт, мунча тәрәзә төбенә быелгы юкә балы куйсын. Караны быелгыны. Чабынган вакытта сыра белән балны утап, ташка сибәрләр. Бик хуш исле була ди. Кары, мони булып, миңа да шунда чәй ашыгы белән генә юкә булып бирәсең микән? Авырым кузгалып тора, Райни Җамал карчык бераз сылаштыргалармын дигән. Ярар инде, ярар. Калса алырсың. Ярар, җаным, ярар, рәхмәт. Әй, туктале. Узган атнада алган сөтең өчен акча түләдеңме соң әле син? Эй, валлаһи. Кибеткә чәй шикәр алган идем. Акчам бетеп китте. Пенсиям килсен инде. Мин синең пенсияны көтеп тора алмыйм. Бурыч калып түлә. Әгәр дә аласы булса йоклый алмыйча интегән. Ярар, җаным, ярар. Бар, як мунчаңны. Ярар. Ах, Малик мунчасы көндә шулай булсачы дип әйтерлек булсын. Дәринәгә әйт, акчаның издачысын личның үземә кайтарсын. Караны хатынга түгел. Ярар, җаным. Бар, як мунчаңны. Ярар, валла, ярар. Hafize Amirkem, ay appağım, birek matur iken atlavım. Сез борынгы җырлар яратасыз ахры. Әйе, Дәринәкәй. Ә мин заман җырларына гашыйк. Шулаймы? Еле берәрсен җырлап күрсәтегез әле, Дәринә. Я, ялмагыз, ялма. Шул моңга төрөнгән чәчкәләр, әйтерсең нәкъ синең күзләрең, әйтерсең нәкъ синең күзләрең. Матур җыр, чыннан да. Ләкин күпме генә җырлап та туйып булмый торган, һәм күпме җырлап та онытылмый торган матур җырлар бар, Дәринә. Ядкар абый, әйдәгез өйгә керик, миңа булышыр. Әйдәгез, сеңлем, әйдәгез, әйдә. Менә ичмаса бу малай. Менә ичмаса бу минем малай. Менә ичмаса кайталар! Кайталар! Ай Алла, кайталар димә? Алар димә, Вәслимә? Көндез иттермә! Парысын кабыз! Кызлар яр чакырыннан җур итсен! Кашларның җуннары өчсен! Әнигәш. Әйе, Малик абый. Синең техника белән танышлык бармы? Аз гына бар бугай, Малик абый. Бар өйгә кереп магнитофонны алып бер мировой кизеп бирәләр. Бөтен авыл ишетерлек булсын. Бүген Бикташевлар көне. Бар әле, улым, бар. When the morning comes, all the saints of God is gathering home. We will tell the Туктатыгыз! Туктат! Туктаттың! Малик! Малик! Халик! Малик! Исәнме, Халик? Малик! Үзгәрмәгәнсең, Малик. Син дә танырлык абый. Малик балык! Мин балыкмы? Малик балык! Малик улы! Караны абый дип торам, мин синнән куәтлерәк. Малик балык! Балыкмы? Кой әле менә мин сиңа күрсәтим әле алай булса. Бирешмә! Эх, абый. Шул тилелеген хаман бетмәгән икән әле, валлаһи газим. Малай вакытлар искә төшердек. Ә ул вакытта кем җигә итсен? Халик абый. Әле кайчан гына шушы өстәл буе гына малайлар идек. Күпме җилләр искән, күпме сулар аккан. Әйтерең бармы? Әти булмыйча кем булсын? Шулай бит әти. Сез аның үзеннән сорагыз инде, үзеннән. Ул малай вакытта да мине абыйсын җиңә иде. Шулайдыр. Халик абый, машина ничек? Машина? Машинаң да шәп, үзең дә чибәр. Эй, малактыгы! Кит аннан! Кит машина кырыйннан! Күр инде, Римне танымадым. Сине куып җиткән бит, Малай ярыйсы. Малай шәп, замана алар кулына күчәчәк. Юк, абый. Бирешергә исәп юк әле. Замана безнең кулда. Йорт ничек соң, абый, йорт? Йорт шәп, хан сарайы диярсең. Син аның, абый, ишен кереп күр, ишен. Барыйк. Ишен, әйдә, рәхим ит. Түрдән үз.
Әйді. Әйдәгіз, Яткар абый, бұларды қойып. Яткар абый, біләсізме нәрсе? Мен мәңгі искірме тұрған йортлар салу турында хыялланам. Бик батыр хыялдар ине. Искиттиш хыял. Төзелеш институтына имтиханнар биреп кайттым. Шулаймы? Әйе. Укырга кірүгіз біле тәбрик итәм алай булгач, Дәринәкәй. Рәхмәт. Димәк, біз сіздің біле Казанда тағын бір тапқыр очрашачакбыз. Ничек? Әллә сез дә институтка керәсезме? Хыялым юк түгел, Дәринә. Тигәле ансы биолог булмас. Шулай да Сезне қолап жетіп болмаса да сізден арта қалып болмас, Дәринә. Тырышып қараңыз. Тырышам, Дәринә, тырышам. Әйе, мен сенің үшін бик шат Никәш. Сенің неше ел қайтқан юган абый? Бір 10 елла бардыр. Нинди җилләр ташладысың? Озаккамы? Археологик экспедиция белән кайттык. Төп базыбыз күрше авылда, Бырнашта. Бір генә кичкә булса да туган нигезне күргән ниятленdim. Әгәр дә кермичә киткән булсаң, валлаһи газим борылып та карамый идем агай. Я Никәш, тормышлар ничек соң? Соң тормыш дип халык, тормыш ни инде ул? Кайсы якка борсаң шул якка борыла. Машинада алып җибәргәнсең. Сатсалар самолетында алырга исәп бар. Самолетында дисең? Самолетында янсын председательнең йөрәге. Нәрсә? Бик ачуны китерәмени соң, председатель? Һәрбер эшкә аяк чала. Аягы булмауга карамастан. Бакчаны урталай кистеде алды. Ветеран имеш. Аңа китсәнә минем йортка да балалар язу шәпәп киткәннәр. Укыгансыңдыр? Шулай. Тартышалар Малик белән дә булдыра алмыйлар абый. Бик ташыгылар баш бирә торганнардан түгел. Син аны председательнең йортын карада, минекен кара. Ничексең, а? Әйе, йортың шәп. Авылда иң матур йортларның берсе. Үзең салдыңмы? Әкбәр ише. Нәрсә? Ул һөнәрен ташладыңмы әллә? Юк, башкаларга Әкбәр белән бергә салабыз. Мине беләсең, эшне кызу тотарга яратам. Әкбәр ташбакасыман әкрен кыймылдап җинашуларын чыгарып бетерә. Синең йортны да шулай әкрен салдымы? Әкрен. Но әммә дә ләкин нервы бозылмады абый. Җиренә җиткереп эшләде Әкбәр. Тик бер ачуны китерә торган ягы бар Әкбәрнең. Йорт салган өчен акча алмый. Акча алмый? Алмый, юәссәләм. Соң, бәлки ул ассынадыр? Мин акча жәлли транзактлардамысың инде. Менә шушы ялтырап торган өстәлгә бердә тотылмаган, шытырдап торган йөзекләрне чәчеп салдым. Мәм әйтәм Әкбәр санамыйча гына ал. Алмый. Алмый, алмады. Яхшылап әйтеп карадым. Ачуланып карадым. Үч 90-90. Хезмәт өчен акча алмауны Әкбәр үзе ничек аңлата? Мин дуслардан акча алмыйм ди. Акчасы күп торган алай булгач, Акчасы күп булса инкәш мин моны сөйләп тә тормыйм. Бөтен хикмәте дә шунда шул. Дөрес без Әкбәр белән акчаны кайруын кайрабыз. Но әммә дә ләкин Әкбәрнең кулына акчасы тимичә дә кала. Муеннан бурычка баткан була Әкбәр. Әлеге дә баягы тегене. Сала. Алай икән. Үзенең капкан казыгы да юк. Әле үзе бирде, менә миңа капка эшләп бирә. Монысы да бушлаймы? Карал абый, синең кайтуың әйбәт булды бит әле. Синең сүзеңне тыңлап акчасын алмасмы? Зәхи карчыктан бурычка бер тәңкә акча алсалар, миннән акча алмас. Миннән аракы эчмәс. Туктале. Нәрсәсең мин монда кунакларны сүз белән сөйлим? Әйдәгез әле, хөрмәтле кунаклар, табын янына рәхим итегез. Әйдәгез, әйдә. Туктагыз әле. Безнең Ясминә кайда соң әле? Ясминә нигә күренмәй? Кызлар, бирегә чыгыгыз. Әу. Ана Халик абыегыз бик сагынып кайткан, күрешегез.
Халик абый. Ясмина. Исәнмесез, Халик абый? Исән саугына кайтты кызыма. Қара. Яш кызлар диярсең үзеңне. Ей Алла, кая инде? Тамағы тоқ, істі бітін, қайғысы yok. Әйе. Sizni de tanıdım Zülfiye apa. Sen mi Zülfiye apa? Sen mi canım? Sen mi Zülfiye apa? Balakayım, rahmet. Tanığına min rahmet Halil oğlum. Atağız bakayım merhumda bir şakırımdan tanıp halsın aşırıyı. Rahmet. Бек бәтәрішті қаршық. Әлсізденді міскен. Ялғызы бек. Ярдам етер кішісі де yok енді. Біз ярдам еткелеміз шонда азмас. Сауырға кәжесі де yok. Qalili, Malik oğlum, senden olğan setke ütken otnaşın okşa vermegen biteli. Nere? Sana badalı. Sen bit büyük tügül kişi. Mene, 3 sumda 15 değil. Zülxi oruna tügül. Ey, Zülxi. Kim indi senden akşa sırıyındı? Məli Zülxi, məli. Şey olaydı mı okşa, sizge gitmeyindi o, yalnız kişi okşa giteli o. Zülxi. Zülxi tügül min oğlum, Zülxi Ғафу етіңіз, Зülfiye apa. Su alırga hamanda bizden işik aldına, bizden kıyığa yerisiz mi? Atağız merhumның kıyısı uranda bular iya. Ütken sütken, talşakkan susağın işip gider iya. Şirvet iya, şirvet. Yerap bulsa da kalonkağa varan. Ellen işlep Maligulla kıyısının suğu katı. Тоқтайсың мı sen, yok mu Zülxi қаршық? Yarar. Барана мұнша яғыңна біл. Munçan yağılgan. Tütünü bittin rayonga görünüp tura. Yoluna ақ жәйме алай болса. Yarar. Көңілсіз келіп шықты бетел bu Malik. Zülfiye apаны üstel yanına çakırgaydı. Ey, taşlalı şolarını Халик. Аларның заманы озған енді. Әйдәгіз, мана шошында отырабыз. Бәтін ауыл көрсен. Хөрмәтле қонақлар үшін алынған сый хөрмәт. Мына бұсы Кубар ақысы, мына бұсы Венгер коньягы, мына бұсы Синандали. Сен қайсын ішесіңсің, абай? Мен Синандали ішермін. Кетенді 10 жылға бір қайтып су ішіп отыралар міне. Бұл егетің саламысың сенің yok mu? Yatkar. Otur. Hadi. Бар тек Синандали. Мен өзім ішмейм. Ішкен кішіні де женім сүймей. Әммәдәләкен бүгін академик туғаным хөрмәтіне енді. Akademik түгел. Fenler Akademiyasının ғилми сотруднигі ғына. Бары-бір абай, тұтады. Тұтын кәшеді. Айдагыз. Туқтale Malik, неге соң біздің hürmetli хатын қызлар үстел артында көрінмей? Hürmetli xатын қызларını alıştırala тұрған машина ойлап таба алмайсыз ғалим достар. Шулай болғанда hürmetli xатын қызларыбыз үстелі біздің түрінде. Оның бизәгі болып пына отырылар еді юғайса дәли. Қадірлі қонақлар, міне мұнсына жетішігіз әлі. Міне алдығызға. Рахмат. Бар, тезірек ернер сәтіріліп қоттым. Қазір. Халик Бақиевич, патриархат, а? Я алайса. Бүгін сіздің шабылсын. Хатын. Нәрсе бар? Келейді отыры бұл Венеский істел янына. Шумерлинский. Тек кіні тұр. Сенің отырыға полный праваң бар. Хатын сілпалашли. Ақшаны тиініне қадар иг алып қайтып бері. Хатын бір деген. Менің қартым қонақлар алдында мақти білейінді. Әйдегіз қонақ. Ягзәрі, туғанлар білән шырашу хөрмәтіне. Әйдегіз. Un taup шатырсын, біз сала тұрайық. Яшик, біз. Айдабай, жетішіз. Әйдегіз қонақлар, жетішіз. Ясмина. Рахмат, алда бейт. Әйе? Ясмина, хәтерім алдамаса, сіз бик матур иттіріп жырлай тұрған едіңіз.
Ey, Халик абай. Ол жырлый торган заманнар уздылар бит инде хәзер. Хәзер инде юк. Битте инде, битте. Шыннан да карчык, син заманда шәп кенә җырлыйдың түгелмесең? Хәтерең әйбәт икән синең, ә? Өйдәре җиффәрәле бер Казан профессорлар алында. Шәһәрчә пианино кушылып. Булмаган инде. Пианиноң да бармы? Hey, Malik та юк, нәрсә юк. Храмка, баян, шуйский, тульский, аларның инде заманы узган. Пианино, немецкий. Кем уйный соң? Римме? Тотыңаны да юк. Кем уйный? Үзебез өйдә юк чакта Дәринә уйнаштыргалый булай. Шулай уйный старып бара кыз. Дәринә, сеңлем. Чыгар. Исәнмесез, Халик абый? Исәнмесең? Әйе, тыңлыйм сезне, Малик абый. Дәринә, сеңлем. Әйе. Бар әле өйгә кереп теге немец пианиноның көмеш телләренә генә басып Ясмин апаңны җырлат әле. Була ул. Ясмин апа, кайсы кино уйныйм? Кыр казларын. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Илдар Юзеев әсәре буенча куелган «Кыр казлар артыннан» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. 1981 елны магнитофон тасмасына язылган бу спектакльнең дәвамын сез иртәгә 15 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Илдар Юзеев әсәре буенча куелган «Кыр казлар артыннан» дигән спектакльнең дәвамын тыңларга чакырабыз. Спектакль магнитофон тасмасына 1981 елны язып алынган. Халик абый. Ясмина. Исәнмесез, Халик абый? Исән саугына кайттыгызмы? Кара. Яш кызлар диярсең үзеңне. Эй, Алла, кая инде? Тамагы тук, эште бетен, кайгысы юк. Әйе. Сезне дә таныдым, Зөлхи апа. Исәнме, Зөлхи апа? Әмма җаным, Зөлхи апа. Балакаем, рәхмәт. Тануыңа мең рәхмәт, Халик улым. Атагыз Бакый мәрхүмдә бер чакрымнан танып хәл сорашыр иде. Рәхмәт. Бик бетереште карчык. Хәлсезләнде мескен. Ялгызы бик. Ярдәм итәр кешесе дә юк инде. Без ярдәм иткәлебез шунда азмас. Савырга кәҗәсе дә юк. Калды. Малик улым, синнән алган сөткә үткән атна өчен акча бирмәгән бит әле. Мәле? Санап ал әле. Син бит бик тигел кеше. Менә 3 сумда 15 тиен. Зөлхи урыны түгел. Эй, Зөлхи. Кем инде синнән акча сорый инде? Мәле, Зөлхи, мәле. Күрше, алай деме, акча сезгә җитми инде. Ул ялгыз кешегә акча җитәр. Зөлхи. Эй, Зөлхи түгел мин улым. Зөлхия. Гафу итегез, Зөлхи апа. Су алырга һаман да безнең ишек алдына, безнең кыйга йөрисезме? Атагыз мәрхүмнең кыясы урамда булар ия. Үткән-сөткән, талчыккан сусагын эчеп китәр ие. Ширвәт ие, ширвәт. Ерак булса да колонкага барам. Әллә нишләп Малигулла кыйысының суы каты. Туктыйсыңмы син, юкмы Зөлхи карчык? Ярар. Барана мунча ягыңна бел. Мунчаң ягылган. Төтенеп беттен районга күренеп тора. Юлыңа ак җәймә алай булса. Ярар. Күңелсез килеп чыкты бит әле бу Малик. Зөлхи апаны өстәл янына чакырга иде. Эй, ташлады шуларны, Халик. Аларның заманы узган инде. Әйдәгез, менә шушында утырабыз. Бәтен авыл күрсен. Хөрмәтле кунаклар өчен алынган сый-хөрмәт. Менә бусы Кубар аксы, менә бусы Венгер коньягы, менә бусы
Sinandali. Sen qaysin içesingsin abi? Мен Sinandali içermin. Ketinde 10 yılga bir qaytып su içip oturalar mı ney? Bu yigitin salamısın senin yok mu? Yatkar. Otur. Otur. Hadi. Бар тик Sinandali. Men o'zim ichmayman. Ichgan kishini de jinim siymay. No, amma dalakim bugun akademik tug'anim hurmatine endi. Akademik tugil. Fenler Akademiyasının ilmi сотруднигine. Baribir abay, tatali. Tatın kaşayda. Haydagiz. Tuqtali Malik, nega so'ng bizning hurmatli xotin qizlar istal ortida ko'rinmay? Hürmetli xotin qizlarni alıştıravatırgan maşina o'ylab topolmaysiz galim do'stlar. Şulay bo'lganda hürmetli xotin qizlarimiz isteli bizning turinde. Onun bizagi bo'lib pina o'tirlar edi yo'g'isa da. Qadrli qonaqlar, mana munsina yetishig'iz ele. Mana oldingizga. Rahmat. Bor, tezroq yur, narsa tirilib qotdim. Hozir. Халик Бакиевич, патриархат, а? Ha? Ya olaysa. Bugün sizin şey olsun. Hatın, Narsa bor? keleyde o'tirib bu Venskiy istal yanına. Шумерлинский. Tekkina tur. Sening o'tirga polniy pravang bor. Xotin silpalashli, oqshani tiyinna qadar iy olib qaytib bera. Xotin bir degan. Benim qartim qonaqlar oldinda maqtay bilayindi. Aydagiz qonaq. Ya güzeli. Tuğanlar bilen şiraşu hürmetine. Aydagiz. Un tavıp pişatırsın, biz salatırıyıq. Yaşik, biz. Ayda abi, yetişiriz. Aydagiz qonaqlar yetishadi. Yasmina. Rahmat, aldamait. Ayyi. Yasmina. Hatırım aldamasa siz bik motor ittirip jırlay turgan ediniz. Ey Xaliq abay. Ol jırlay turgan zamanlar uzdilar vet endi hozir. Hozir endi yo'q. Bitti. Şundan da qarşıq, sen zamanda şapkına çırlıydın tügelmesin? Hatırın aybet iken senin ha? Üydeni jiffereli bir qazan professorlar alında. Şerşe, piyanino qoşulub. Bulmağan endi. Ha? Piyanino'ng da var mı? Hey, Malik'ta yok, narsa yok. Xarramka, Bayan, Şuyiski, Tuliski, aların endi zaman uzgan. Piyanino, Nemetski. Kim oynaysan? Rim mi? Tutunganı da yok. Ha? Kim oynay? O'zi biz iyda yo'q shaqda Darina o'ynashtirib olay bo'lay. Shulay o'yni istarib bora qiz. Darina, singlim. Chiqadi. İsa'misiz Xaliq abay? İsa mısın? Tinglaysizmi Malik abay? Darina, singlim. Bora liga kirib tega Nemetski pianinoning kumush tillarinagina bosib Yasmin opani jirlatadi. Bo'lavi. Yasmin opa, qaysi kino o'ynayman? Qir qozlarin.
Искиткіш. Әйбәт. Бик әйбәт жырладығыз, Ясмина. Рахмәт сезгә. Ярый инде. Тоқтал қаршық. Мен мұнда аңлап жеткірмәдім. Ни ішінде сен бүгін шушындай шатлықлы мәжілісте шушындай қайғылы жыр жырладың? Малик, мен башқа жыр білмейм бит. Білмесең де сен бүгін мұндай жыр жырларға тиішті ойлайдың. Әллә мұның қойғысы бар ма екен деп ойлаулары мүмкін. Бар жеріңде жетішлі ме? Бар жерінде жеткен, Малик, шүкір. Мен сеңа үйленген вақытта балдамайда yüздіремдей вағда бердім. Үтәдім ме әйтәліміне Халиға бейін қарсында? Үтәдің атасы, ансы ішінде рәхмәт. Ефәкә түрәм дедім, түрдім ме мен сені ефәкә? Түрдің, ансы ішінде рәхмәт атасы. Бәхетлі иттім ме? Бәхетлі иттің. Сізен әйге кіріп шифанеріні қарағыз. Киім кебеті. Барда Ясминаныкі, дұрыслы қатын? Барсы да менікі. Тек кигәнем юк. Киеп йөрергә вакыты җае гына юк. Я, Халик, шып калмады миндә Халик. Син билгеле галим булдың. Минем синнән ким җирем бармы? Ким җирең юк, Малик. Син билгеле машинаны үзеңә әллә кайчан алгансыңдыр инде. Машинам юк минем. Алайса йортың минеке ишегенә түгелдер. Бер бүлмәле. Үземә җитә. Туктале. Синең тормышлар ничек соң? Һаман да шул хатын белә торасыңмы? Хатыным да юк минем. Киттеме? Китте. Яратмадымы? Ташладымы? Шымны яратмады. Мин һәр вакыт диярлек читтә, экспедициядә. Алай. Тормыш барып чыкмады дигән алайса. Хатын ташлаган. Идрис эшләгән. Нинди хатын синең белә торсын? Синең бит каккан казыгың да юк. Халик, Халик. Әти карт мәрхүм хатасын син кабатлыйсың. Әти мәрхүмнең хатасы? Нинди хатасы бар иде әти мәрхүмнең? Аның бөтен тормышы хата иде. Хәтерлә, халык председатель итеп сайлагач ни кылынды? Барыймы мөмкинлек мал җыярга? Бар иде. Барые. Кемнең кулында шуның авызында диләрмәле? Шулай диләр. Шулай диләр. Ә ул ия сыңар кадакталып кайтмады. Имеш халык ничек яши, мин дә шулай яшим. Әйттеме шулай? Әйтте. Хәтерле, зав клуб булып эшләгән чагын. Барлы юклы акчасын шул җимерек клубка тыгып бетереп барды. Имеш халыкка кирәк. Хәтерле, сугыш вакытында труд армиягә бара алмыйча калалайдымы? Калалайды. Ә ул сыңар үпкә белән заводка китте. Имеш халык язмышы хәл ителә. И нәтиҗә үлде. И вәссәлам. Ул үлмәде. Ул халык бәхете өчен вафат булды. Шуннан аңа ни файда? Әнидә аның сыңары иде. Малик, әнине яманлык белән искаласы булма. Яхшы кеше иде мәрхүмә. Якты яшәде, якты дөньяда куйды. Әлдә яшәгән булыр иде. Үз гаепле. Сугыштан соңгы авыр елларда тиздән пычрак җырып шабата кигән килеш 30 чакрымна күтәреп чәч урлы ташыра кем мәҗбүр итте аны? Шуннан кайтканда йыгылды бит ул. Яшь кеше түгел, каладалайды. Малик, әни турында шулай сөйләргә ничек синең телең бара? Ничек син ялмыйсың? Мин әнинең изге туфрагыннан киләм. Башычына мин куйдырган ташны үлән кычыткан басып бетергән.
шушында тұрып, әнинең изге туфрагыннан суқмагың үзілгән. Соң таш койдыруың өчен рәхмәт анысы. Без бит эш кешеләре. Вакыт юк. Вакыт? Әмма алар безне нужада калдырып киттеләр. Менә хәзер мин аларның хатасын төзәтү өчен көне-төне ял итмичә эшләргә туры килә. Малик, үтенәм. Ата-ана нигезендә андый сүз сөйләсе булма. Ата нигезе? Юк ул нигез. Соң, без басып торган туфрак ата нигезелә баса. Монда мин яшим. Бу минем нигез. Яйт алар безгә нәрсә калдырдылар? Алар дөньяга синең белән мине калдырып киттеләр. Шуннан ни файда? Миңа атадан сукыр бер тиен дә калмады. Малны мин үзем таптым, йортны үзем салдым. Мин аларның хатасын төзәттем. Малик, тагын бер генә мәртәбә әти белән әнине яманлык белән искә алсаң да, Нишләрсең? Синеме? Нишләрсең? Халик абый, тынычланыгыз, сезгә ярамый. Тынычланыгыз. Әйдәгез, киттек. Әти мескен. Тапкан бер сүз ата нигезе. Менә шушы шәрек тимер кисәге белә, менә шушы баш сөягеннән башка бер нәрсә юк аның нигезендә. Әгәр дә бик беләсең килсә. Халик абый, карагыз әле буларны, карагыз әле. Карагыз әле. Малик. Малик. Нәрсә бу, Малик? Нәрсә булсын, баш сөяге. Буларны син таптыңмы? Әйе. Менә монысын? Икесе бергә яталар идеме? Белмим, мин күрмәдем. Аны бергә иде бугай. Соң, капка баганасын ачыкыр син каздыңмы? Әкбәр казыды. Яткар, шакыр. Хәзер Халик абый, хәзер. Әкбәр абый. Әкбәр абый. Нәрсә бар? Исәнме, Халик? Исән сау гына кайттыңмы? Исәнме, Әкбәр. Саумы. Әкбәр, гафу итегез. Менә моны сез таптыгызмы? Юк. Менә монысын? Юк, күргәнем дә юк. Соң, капка баганасын ачыкыр сез каздыгызмы? Казыдым. Малик әйтә менә буларны. Әкбәр тапты ди. Саттың, Корыкмала. Туганкай. Белсәң иде син моның нинди кыйммәтле табылдык икәнен. Кыйммәтле? Нәрсә соң ул? Бу борынгы бабаларыбызның көмеш битлеге булырга тиештер дип уйлыйм. Ләкин без аны тикшереп карарга тиешбез. Көмеш? Менә бит, безнең нигездән шундый кыйммәтле археологик табылдыклар килеп чыккан. Димәк, без бу урында һич шиксез казу эшләр алып барырга тиешбез. Син нәрсә? Миңа кунакка кайттыңмы, әллә минем нигезне казып акча сугаргамы? Малик, мин сиңа гына да түгел. Әтимәгенә дә түгел. Мин борынгы бабаларының нигезенә кунакка кайтканмын икән. Булмаган ата малын даулашасың. Мин өчен түгел, фән өчен. Мин шанамын икәш, буларны син миңа бирерсең. Буларны? Сиңа? Аңлашылды. Ата малы. Бүлешәбез. Битте китте вәссәлам. Менә сиңа борынгы бабаңның баш сөяге. Әбәсә миңа. Рәхмәт, Малик. Рәхмәт. Алдым. Шушы баш сөяген алдым. Халик. Иске каберләрдән кеше скелеты җыеп йөргә калдыңмы ни соң инде син хәзер? Әти мәрхүмдә шул хәлгә төшмәгәнне. Малик, мин ышанам, кулыңдагысын да син миңа бирерсең. Хәерчегә яктышрак күрсәтсәң нишләйди? Шушыны, көмешне. Син, галим, сүз боткасы куертып, бер дә тир түкмичә тиз генә байып китмәкче буласың ахыры. Малик үзенең тапкан малын сезнең шикелле акыллы башларга өләшеп бирә. Таптыгыз бер җүләр. Малик, әтиемнең изге рухы белән сорыйм. Бир син аны миңа. Бик кирәк ул. Аңлашылды? Маликта да анлык кына баш бар бит. Мин моны сиңа бирәм. Бир. Мә ал. Тик шуны бел. Кыйммәтле табыш, сатып алыш. Малик, бир син аны миңа.
Минем өчен түгел ул, фән өчен кирәк. Кем өчендер анда минем эшем юк. Бу мин тапкан мал. Телемикән мин аны сатам, телемикән атам, сындыр. Малик! Хакың юк. Абый, шушыны сатып алырлыкта хәлең юкмы исәң синең? Үз акчаңны түләмисең ич. Күпме сорыйсың? 300. Малик, аңна. Халык милки бит ул, синең байлыгың түгел. Ах, шулаймыни. Минем байлыгым түгелмени? Алай булгач, баш сиягы белә икесенә 500. 500! Халик абый, әйдәгез, утырыгыз, сезгә бурычларга ярамый, Халик абый, утырыгыз. Нәрсә? Тансыз калдыгызмы? Шушы баш сияген сатып алырлыкта хәлегез юкмыни? Миңа бит малны беркем дә бушлай гына китереп тоттырмады. Мин аны менә шушы сөялле кулларым белән, хәләл көчем белән эшләп таптым. Миңа әти үлгәч атаңнан сыңар энәдә калмады дип бармак төртеп күрсәтеп көлделәр. Менә хәзер сез миннән көлеп карагыз. Көлегез сез миннән. Ник көлмисез? Менә ул акчалар. Менә алар. Мин аларны җирасларына төшеп шахталарда эшләп таптым. Менә шушы кулларым белән, шушы күкрәгем белән, шушы иңнәрем белән бүрәнәләр ташып, йортлар салып эшләп таптым. Бу акчаларда беркемнең бернинди катнашы юк. Булар барда минеке. Аларның ничек табылганын бар тик Әкбәр дус кына белә. Менә Әкбәр дус. Хәләл хезмәтең белән табылган мал, ал. Юк, Малик. Алмыйм. Ал, Әкбәр. Ал. Син булар шикелле кеше тапкан малны теләнеп йөрүчеләрдән түгел. Үз хәләксең белән табылган мал бит. Ал. Әйттем алмыйм диеп. Бетте. Алмыйсыңмы? Алмыйм. Алмыйсыңмы? Алмыйм. Алай булса, мин дә кеше тапкан малны сакламыйм. Кирәкми миңа кеше тапкан мал. Халик абый, карагыз әле. Малик, яндырма. Тукта. Алам. Алырга булдың тәки. Мәкбәр дус, санап ал. 1000 тәңкә. Халик абый. Сатып ал кирәк нәрсәләреңне. Рахмат, Әкбәр. Як. Бармый. Миңа хәрәм акчалар кирәк түгел. Хәләл акчаларың юкмы синең? Юк синең хәләл акчаларың. Мал бушка бирелми. Ни эшләдең син, Малик? Шушы нигездә бергә уйнап үскән малайлар идек бит без. Ничек соң мин абайламаганмын? Кичкенә вакыттан ук акча җыярга ярата иде. Малик. Бурынгы кеше, кайчанда булса, син дә җир өстендә йөргәнсеңдер. Күкрәгеңдә кайнар йөрәгең типкәндер. Кайчанда булса, син дә киләчәк кеше минем белән хыяллангансыңдыр. Кайсы чыр кешесе син? Ниләр эшләдең? Ниләр кылдың? Эшләгән эшләрең изгелекме? Явызлыкмы? Әллә син сугыш һөнәрен үзләштереп, кешеләрне талап кырып йөрдеңме? Әллә син үз ватаныңны яклап, яуда ятып калдыңмы?
Әллә син, күршеләреңнең кем икәнен дә белмейенчә, бар тапканыңны әрлән кебек үз яңа ташып байып, үз байлыгың үз өстеңә ишелеп, эссез югалдыңмы? Эй, борынгы кеше, син мине ишетәсеңме? Син мине ишетәсеңме? Син мине ишетәсеңме? Син мине ишетәсеңме? Мин сине ишетәм. Мине син чакырдыңмы? Син минем чакыру авазын ничек ишеттең? Мин җир астын кулак салып, күңел биреп тыңладым. Тыңларга кем өйрәтте? Әти, синең тавышың әтинеке кебек. Синең тавышыңда минекенә ошаган. Минем әтием Бакый биредә яшиме? Яши. Димәк, син минем борынгы бабам. Әйе, күпме еллар, гасырлар мин сине чакырдым, көттем. Балам, киләчәк исәнме? Исәнме, бабам? Кил, тагын да якынрак кил. Сине кочаклыйсым, чәчләреңнән сыйпыйсым килә. Мин үземнең синнән дә ераграк бабаларыма барырга телим. Халык өчен, ирек өчен, бабаларым ничек көрәшкәннәр, шуны белергә телим. Ә ул сиңа нигә кирәк? Бүген генә киләчәкне төзү өчен. Онытмауың өчен рәхмәт, балам. Ләкин син аны белә алмассың. Нигә? Чыганаклар җир астында югала баралар. Яхшылык, матурлык җир астында калмый, югалмый. Шуларның берсе көмеш битлек югалды. Көмеш битлек? Әйе. Ирак бабаларыбызның рухын саклаган көмеш битлек. Аны кигән кешене бер дошман да җиңә алмаган. Чөнки халык аңа әллә ничә гасырлар җыелган байлыгын, jan матурлыгын салган. Илбасарлар, патшалар көмеш битлекне кулга төшерү өчен сугышканнар, кан кыйганнар һәм аны юк итәргә тырышканнар. Ул көмеш битлекне күп эзләсәк тә без таба алмадык. Көмеш битлек табылды. Табылды? Кайда ул? Ул минем туганымда, Маликта. Әмма ул аны безгә бирергә теләми. Көмеш битлек мал түгел. Әйе, мал түгел. Мин ышанам, балам. Синең кебек оныклар яшәгәндә көмеш битлек югалмас. Ышан, бабам. Мәңге югалмас. Мәңге югалмас. Мәңге югалмас. Халик абый. Халик абый. Халик абый. Сез түні буе йоклый алмадыңыз ахырсы, Халик абый. Машинадан уңайсызрак булды шул. Син үзеңдә соң гына йокыга киттең, Яткар. Уянып китсәм сез юк. Әгәр сер булмаса әйтегез әле, Халик абый. Сез нәрсә турында шулай уйланып яттыгыз? Мине Малик бирши, Яткар. Малик. Аптырап калдым әле. Аңлыйм, Халик абый, аңлыйм. Мин сезнең нигезне сезнең шикеллерәк итеп күз алдына китергән идем. Ә ул... Хәйер, аттан Аллада туа, кулада туа диләр, Халик абый. Халик абый, әгәр сер булмаса әйтегез әле. Ул көмеш битлекнең сере нәрсәдә соң? Башта мин аның турында легенда ишеттем. Ә соңыннан мин көмеш битлекне үзем күрдем. Кайда? Кайчан? Бу 1941 елны. Сугыш вакытында сугышчан дустым Владимир үлгәч, аңар кабер казыганда күрәгем каты бер нәрсәгә килеп бәрелде. Казып чыгарсам,
Ул көмеш битлек булып чыкты. Мин аны Кара диңгез буеннан биргә тылга җибәрдем. Һәм менә көтмәгәндә шушы көмеш битлекнең ише биредә, атам нигезендә. Сез соң аңа таянып, нәрсә әйтергә телисез, Халик абый? Әнә, күк йөзендә йөзеп йөргән зәңгәр болытларны күрәсеңме? Менә безнең борынгы бабаларыбыз да шул болытлар кебек күчеп йөргәннәр. Күрәм, Халик абый, күрәм. Тарихта кайчандыр күчү чоры дигән чор булган. Кайбер археологик табылдыкларга таянып, без үзебезнең борынгы бабаларыбызны биргә Дон, Азов, Кара диңгез буеннан күчеп утырган дип фарыз итә алабыз. Әлегә бу ачыкланмаган. Әгәр дә без көмеш битлекнең игезәк икәнен исфат итсәк, бу фән өчен, тарих өчен искиткеч бер ачыш булачак. Димәк, без ул көмеш битлекне ничек кенә булса да Малик абыйдан алырга тиешбез, Халик абый. Ләкин ничек? Алабыз, Ядкар. Алабыз. Ул сораган акчаны мин табам. Әгәр дә ул аны безгә бирмәсә, без анардан тартып алырбыз, Халик абый, ярыймы? Тик сез үзегезне тыныч тотыгыз. Сезгә бит артык борчылырга ярамый, Халик абый. Алай ярамый, Ядкар. Без Маликның төнге каравылдан кайтканын көтик. Без аның белән сөйләшик, аңлашыйк. Яхшы. Малик безнең аңлар. Яхшы, аңлар Малик. Яхшы. Тик сез тыныч кына булыгыз, ярыймы? Халик абый, тыныч булыгыз. Шу, Дәринә. Синме бу? Дәринә. Син дә йокламыйсыңмы? Йоклама, Дәринә. Йоклама. Мондый вакытта йоклап яту гынах. Тор. Әйдә бергәләп таң каршылыйбыз, күрәсеңме? Әнә ничек матур итеп алсу таң сызылып килә. Һә? Чык, Дәринә. Бергәләп су буйларында йөрибез, һә? Яндырма инде, Дәринә. Якут ташынан куйдырдым, йөзегем яласын. Бер үрелеп кара инде, Дәринәкәй, ян кисәгем. Кемнәрдән уяласың? Үй түрендә йөрмә, бәгърем, ләйсән яуган эзләр бар. Чыкмыйсың дип Ядкар, бәгърем, җан кисәгем, әбиемнән сүзләр бар. Дәринә, беләсеңме? Менә безнең борынгы бабаларыбыз шушы Идел Чулман буйларына 7 кат диңгез кичеп килеп, 7 ятларга гашык булганнар бит, беләсеңме син шул турда, Дәринәкәй? Дәринә, беләсеңме? Безнең борынгы бабаларыбыз үзләренең сөйгән кызларын тәрәзәдән тартып куналганнар. Ул заманда егетләр кыю булганнардыр шул, Ядкар абый. Ә? Ризасыңмы, Дәринә? Ризасыңмы? Әйт әле. Риза. Ярар. Әйдә, чык, әйдә, бир кулыңны. Дәринә, тукта. Зөлфия би йоклыймы? Йоклай. Әкренрәк, әкрен. Хоп. Ядкар абый, тирә-якта кызгыннар күренмиме? Эй, хәзерге заман кызгыннары алар бик соңяна. Аларга тынычлык, Дәринәкәй. Юлыма төшмәгез. Мин ашыгам. Бәлки безнең юлларыбыз бер яккадыр, Дәринә? Сез каякка барасыз? Узган заманга. Мин киләчәккә. О, киләчәк кызы. Икебез ике якка юнәлсәк тә, чынында безнең юлларыбыз бер юнәлешкә таба бара. Безнең юллар барыбер бер ноктада очрашачаклар. Минем белән очрашмыйча торып, син үзең төячәк киләчәккә барып җитә алмаячаксың. Сизәм. Борынгы кеше изеннән килә мин сиңа үземнең киләчәгемә килеп җитәм. Хоп!
Әйдә төшик су буена. Суларын ишик әле. Канатлы кышлар артыннан. Канатсыз ишик әле. Халил Галиябану. Беләсеңме? Мин бүгенге заманның Исмәгыйле. Ого, Әмма мин сине атмыйм. рәхмәт. Беләсеңме мин сине нишләтәм? Нишләтәсең? Мин сине үземнең территориядан куам. Мин бу территориядан китмим. Безнең экспедиция бу территорияда фәнни эш белән шөгыльләнә. Безнең авыл кызының фәнни эшкә ни катнашы бар? Борынгы табылдыклар да, Дәринә дә минем территорияда. Син бит Дәринәне яратмыйсың, Рим. Әйе. Мин аны яратмыйм. Сиңа да бирмим. Ул мине ярата. Димәк, синең хакың юк. Син Дәринәгә шулай ук хуҗамыни? Калдыр да Дәринәне ачкан. Рим, тынычлан. Мин сиңа 3 вариант тәкъдим итәм. Яхшы, тыңлап карыйк. Нинди вариантлар? Энҗе кебек тизелеп торган тешләреңне кесәңә тутырып китәсең. Монысы иң яхшы вариант. Китмим. Безнең зират матур. Агачлар шаулавын, кышлар сайравын тыңлап ятарсың. Ятмим. Мин Дәринә кебек чибәр кызны хан заманы арбасында утырып килгән күчергә биреп җибәр алмыйм. Туктагыз. Мин үз язмышымны үзем хәл итәм. 3нче вариант. Яхшы. Мин сине дуэльгә чакырам. Шартың. Тәкәйер башына басабыз. Бокс. Мин рөхсәт итмим. Ярый, мин риза. Хәзер мин район үзәгендә дустымнан бокс перчаткаларын алып киләм. Урыкмасаң, көтәсең. Яхшы, Рим, яхшы. Мин сине шушында басып көтеп торырмын. Минем белән юкка узышасың тәки егет. Карап карарбыз. Киләчәккә кем алданрак барып җитәр? Рим, туктале, дим. Менә бит акылсыз. Борчылма, Дәринә. Борчылма. Ярый. Мин аны имгәтмәм. Әйдә, киттек су буена. Рәхмәт төшкәрем. Алла бирсә. Хәерле иртә, Зөлхи апа. Халик улым, бу синме? Рәхмәт төшкәрем. Ичмасам син исемемне дөрес итеп әйтәсең. Зөлхия дисең. Сугыш елларында ирләр урынында җигелеп, атларга, үгезләргә акырып тупасланып беткәч, Зөлхи дигән кушамат тапканнар ие. Ябышты да калды. Олысы да, кешесе дә Зөлхи дигән була. Ачу килмәйни. Зөлхия дисәләр, яшь чаклар искә төшеп рәхәт булып китә дә бит. Ничек йокладыңыз соң, Зөлхи апа? Рәхмәтем төшкәре. Телләрең май кебек эртәлә. Кая инде ул безгә якы, Халик улым. Әле менә син кайткач Камилемне исемә төшердем. Төшемә дә килеп керде үзе. Шуның өстенә синең шоферың кем әле? Ядкар. Ядкар дисеңме? Тәрәзә төбенә килеп җырлап җибәрмәсенме? Яшь чагым дип белеп, шут тәрәзәдән сикереп төшмәдеме? Алла. Ничек яшисез соң, Зөлхи апа? Алланың биргәненә мең шөкер. Тик улым, сугыш елларында шишелмәс тиеннәрне шишә тешләр генә кыелып бетте. Шишәргә теш кирәкмени? Кайчак йөрәге тулап куймаса яшибез әле улым, Алла бирсә. Яшибез. Ай, кай вакыт тулап куя шул. Ялгыз башка авырдыр, Зөлхи апа. Иңдә искереп бара икән. Энемнең кызы Дәринә бик акыллы. Ай, бик тә ярдәмле. Нигә инде миңа хәзер? Үз гомеремә җиткән. Күпме гомерем калгандыр инде. Авыл советеннән йорт салып бирәбез дип килгәннәр. Үзем риза булмадым. Безгә хәзер улым кеше бәхетенә сөенеп яшәргә генә калды.
Карәле, Халик улым. Бу кинәт бай җир казыган вакытта көмеш битлек тапкан ди. Хак сүзме бу? Хак сүз, Зөлхия апа. Син шул көмеш битлекне эзләп йөрисеңме? Ул көмеш битлек минем өчен бер көтелмәгән табылдык булды. Бик кирәкме соң ул сиңа? Миңа кирәкми ул, Зөлхия апа. Фән өчен кирәк. Бәгыр кисә. Камилемдә шундый җыр, бәйет кебек нәмерсә көйләр белән җеннәнәри. Хәтеремдә. Ул да шул көмеш битлек бәйтен эзли торган иде. Таптымы? Тапты. Кайда соң ул, Зөлхия апа? Үзе киткәч, укытучыларына илтеп биргән идем. Мәктәптә янгын вакытында янган. Зөлхия апа, карагыз әле, сез шул көмеш битлек турындагы әкиятне үзегез хәтерләмисезме? Хәтерләмим шул, балакаем. Эгердә Камилнең каян язып алганын да белмисезме? Белмим шул, балакаем, белмим. Хәтерем алдамаса, ул аны Ак бабайдан язып алды шикелле. Ак бабайдан? Турайдан. Турайдан ул. Рәхмәт сезгә, Зөлхия апа. Рәхмәт сезгә. Миңа һич шиксез Ак бабайны күрергә кирәк. Ай, улым. Син аны күрә алырсың микән? Ул хәзер чит кешеләр белән бәрдә сөйләшми ди. Колакка да таман ди. Үзең генә барып кайтмасам инде. Зинһар ярдәм итегез, Зөлхия апа. Ярар, Аллага тапшырыйк, улым. Рәхмәт, Зөлхия апа. Яткар! Яткар, менә әле. Халик абый, хәзер. Таңмыйм, Халик абый. Яткар. Менә нәрсә? Син хәзер Зөлхия апа белән Турайга Ак бабай янына барасың. Көмеш битлек турындагы легенда шунда икән. Шулаймы, Халик? Ал магнитофоныңны Ак бабайның бер сүзендә калдырмыйча язып алып кайт. Яхшы. Ә машинаң турында мин үзем кайгыртырмын. Ярый, бер чыгыш, Халик абый, ярый. Китте, улым. Әйдәгез. Туктагыз, Зөлхия апага 5 чакрым җәяү бару авыр булыр. Биреп тор машинаңны Яткарга. Я булмаса, үзең илтеп кайт, ялт иттереп кенә. Ерак түгел бит. Шушы Тутанхамонгамы? Яныннан җилдәй узып киткән зилләргә карый-карый. Барсын әле тәпи-тәпи генә. Юк, Халик абый. Үзеңә булса рәхим ит. Моңа юк. Безнең дуэль. Хәзер район үзәгенә бокс пешәтләре алырга барам. Ялынмагыз, улым, шуңарга. Мин иркен сахраларда җәяү йөрергә яратам. Менә бигрәк тә шушындый Камил улыма ошаган уллар бар чагында. Сау бул, улым. Сау бул, кызым Дәрина. Сау булыгыз, Зөлхия әби. Исән сау әйләнеп кайтыгыз. Син дә сау бул. Әйдәгез, Зөлхия. Бар, юлында бул. Сез барып җиткәнче борынгы бабагыз аягын сузмасын. Нигә син Яткарга машинаңны биреп тормадың? Беренчедән, алар үзләре ялынмадылар. Икенчедән, хәзер мин район үзәгенә барып киләм. Әйттем бит. Дуэль. Мин синнән сорыйм. Нигә син аларга машинаңны биреп тормадың? Машина минеке. Кемне телим, шуны тотам. Гафу ит. Соқмыйсызмыни? Әбез, киләчәккә баручылар. Сезгә, борынгы кешеләргә шундый иттереп суарбыз. Археологлар да эзләрегезне эзләп таба алмаслар. Югал күз алдымна. Сез Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Илдар Юзеев әсәре буенча куелган «Кыр казлары артыннан» дигән спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. 1981 елны магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең ахыры тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут.
Әдәби драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Илдар Юзиев әсәре буенча куелган «Кыр казлары артыннан» дигән спектакльнең ахырын тыңларга чакырабыз. Спектакль магнитофон тасмасына 1981 елны язып алынган. Яткар! Рим! Яткар, менә әлеме? Hazır Халик abi, hazır. Таңмын Халик abi. Яткар, менә нәрсә? Син хәзер Зөлхия апа белән Турайга Ак бабай янына барасың. Көмеш битлек турындагы легенда шунда икән. Шулаймы Халик? Ал магнитофоныңны Ак бабайның бер сүзендә калдырмыйча язып алып кайт. Яхшы. Ә машинаң турында мин үзем кайгыртырмын. Ярый bir чыгыш Халик abi, ярый. Китте улым. Әйдәгез. Туктагыз, Зөлхия апага 5 чакрым җәяү бару авыр булыр. Рим, биреп тор машинаңны Яткарга. Я булмаса, үзең илтеп кайт, ялт иттереп кенә, ерак түгел бит. Шушы Тутанхамонгамы? Яныннан җилдәй узып киткән зилләргә карый-карый. Барсын әле тәпи-тәпи генә. Юк, Халик абый. Үзеңә булса рәхим ит. Моңа юк. Безнең дуэн. Хәзер район үзәгенә бокс пешәтләре алырга бара. Ялынмагыз улым шуңарга. Мин иркен сахраларда җәяү йөрергә яратам. Менә бигрәк тә шушындый Камил улыма ошаган уллар бар чагында. Сау бул улым. Сау бул кызым Дарина. Сау булыгыз Зөлхия әби, исән сау әйләнеп кайтыгыз. Син дә сау бул. Әйдәгез Зөлхия. Барба, юлында бул. Сез барып җиткәнче борынгы бабагыз аягын сузмасын. Рим, нигә син Яткарга машинаңны биреп тормадың? Беренчедән, алар үзләре ялынмадылар. Икенчедән, хәзер мин район үзәгенә барып киләм. Әйттем бит. Дуэль. Мин синнән сорыйм. Нигә син аларга машинаңны биреп тормадың? Машина минеке. Кемне телим, шуны тотам. Гафу ит. Сукмыйсызмыни? Әбез, киләчәккә баручылар. Сезгә, борынгы кешеләргә шундый иттереп суарбыз. Археологлар да эзләрегезне эзләп таба алмаслар. Югал күз алдымнан. Безнең аталар далагын ала шул рәхәтләнеп йоклап каладым сабый чаклар далагына. Каравылда йоклап булмыймыни соң, Акбар? Мин саклаган ташлар гына йоклый. Акбар, Акбар. Карап торам да мин сиңа аптырап калам. Нишләдең син, Акбар? Нишләдең? Нәрсә? Кирпич саклау гаепмени? Кирпичне бит аны 60-70 яшенә җиткән бабайлар да саклый ала. Каравылы булай гына. Эштә булып күренү өчен генәме? Безнең тибешне беләсең. Энекәшең Малик белән кешеләргә йорт салып йөрибез. Йорт салабыз да табышын икегә бүләбез. Салабыз да икегә бүләбез. Малик байган. Ә синең байлыгың бармы соң? Нәрсәгә миңа мал? Үзем белән алып китәргәме? Малу нәлә Маликка кирәк. Ул озак яшәргә җыена. Ә мин башкача уйлыйм. Ömür булай да кыска, яшәп калырга кирәк. Ягъни, ничек? Бүген тапкан бүгенгә таман гына. Иртәгә күз күрер. Менә шушы куллар булганда Акбар югалмас. Я? Өй ничек? Шәп, Акбар.
Шәп, кулларың чыннан да алтын синең. Ләкин дөньяда алтыннан да кадерлерәк нәрсәләр бар. Син беләсең, мин бу өйне салган өчен сукыр бер тиен дә алмадым. Кешеләргә яхшылык эшләргә теләгәч, нигә бу йортны аңарга салырга иде? Акчасы, малы бар, исән сау, сәламәт. Туктале. Син нәрсә? Үз туганнарыңнан күпсенәсең мәллә? Менә моны син дә килешми агайны. Бигрәк тә сиңа. Малик әле бер хәл. Менә мин аның урында булсаммы? Нишләр идең? Иң беренче йортны Зөлхия апага салып бирер идем. Кемгә дисең? Зөлхия апага. Зөлхигә. Моңа. Ни өчен аңа? Малик Зөлхия апага мәңгелек бурычлы. Бурычлы булса түләр иде. Кулыннан килә. Әкбәр, акча белән генә түли торган бурыч түгел бу. Жан бурычы бу. Син Зөлхия апаның улы Камилне беләсеңме? Белмәскә бергә уйнап үстек. Менә алар Малик белән бергә фронтка киттеләр. Юлда барганда аларның эшелоны бомбага тотыла. Малик туфрак астына күмелеп кала. Камиланы шуннан казып чыгарып, госпитальгә илтеп куя. Үзе сугышның 3нче елында вафат була. Малик исә исән сау терелеп госпитальдан туган авылына, туган нигезенә кайта. Монда инде Маликның гаебе юк. Әкбәр, мин монда Маликны гаепләп әйтмим. Миңа Маликның Зөлхия апага булган мөгамәләсе ошамый. Зөлхия апаңардан сөт сатып ала. Малик минем бер туган энем, шушы ятимә карчыкның пенсия акчасының тиеннәрен саный. Җитмәсә сез эшереп беткән йорт каршына хан сарае салып куйгансыз. Әллә кирпеч каравыллый сезнең бәгырегез дә, йөрәгегез дә ташка үрелдеме? Бер-ике көнгә кунакка кайтып, тегене моны күрү гаеп итү җиңел ул. Менә син үзең нишли аласың? Менә риза булса мин Зөлхия апаны үзем белән Казанга алып китәм. Торсыннар шунда, Дәринә белән. Үзем дә беләм Маликның кайбер якларын. Ниндидер бер шайтани көч бар явызда, ычкындырмый торган. Бир әлек бер балтаңны. Бир. Андый эшкә осталыгым булмаса да, Зөлхия апаның шушы эчерек нигезләрен аз гына булса да рәтләп куйык ичмасаң. Син Әкбәр эшенә кысылма, академик. Үз эшеңне кара. Менә мин ялгыш синең эшеңә кысылып, һич кирәкмәгәнгә баш сөяге тартып чыгардым. Шулай дигән Халик кырдашы, безнең аяк астында гына зур-зур калалар, авыллар яшәп яткан дигән, Барысы да эссез югалган. Әкбәр, югалмаган. Баш сөяге торып калган. Вәссәлам. Бар кеше, юк кеше. Әкбәр. Кешеләр гомер-гомердән кулларына балта тотып йортлар салганнар. Кешеләр гомер-гомердән кулларына корал тотып йырткычлардан сакланганнар. Кешеләр матурлыкка, нәфислеккә омтылганнар. Менә син үзең дә сизмәстән менә бу матур өлгеләрне шул көмеш битлектән алгансың. Кайберәүләр шул кешелек дөньясы тудырган матурлыкны, нәфислекне үзенеке генә дип уйлап, баю ягын караганнар. Андый кешеләр мал артыннан куып, жан матурлыгын югалтканнар, Әкбәр. Тагын нәрсә калган? Тагын кешелек дөньясын үстерергә, дәвам иттерергә синең белән без калганбыз. Синнән дә миннән дә бигрәк балалар кала. Балалар ничек булса, киләчәк шулай булачак. Балаларың булмаса, бик нык теләктә. Андый кешенең кешеләргә булган саф мәхәббәте, фидакар хезмәте кала. Бәхетсез мәхәббәттә кала. Мәхәббәт каламыни? Урта Азияда экспедициядә йөргәндә мин бер Назлымхан сарае дигән сарайда булдым. Аның диварына бар да югала, мәхәббәт кала дип язылган. Имештер, кайчандыр мәхәббәтнең нәрсә икәнен дә аңламый торган Явыз хан Назлымхан исемле чибәр кызга гашыйк була.
Алар мөхәббәтләрендә теләктәшлек таба алмыйлар. Ә Назлымхан сарайлар салучы алтын куллы бер егетне ярата. Егет тә хан да сарайны Назлымханга багышлап салалар. Егетне үтертер алдыннан хан булай дип яздырып калдыра. Бар да югала, мөхәббәт кала. Менә ничәмә гасырлар, ничәмә еллар узган, Назлымхан белән алтын куллы егетнең мөхәббәте ядкар, һәйкәл булып сакланган. Ә Явызхан исә юкка чыккан, югалган, онтылган. Бар да югала, мөхәббәт кала. Әйе, Әкбәр, бар да югала, мөхәббәт кала. Әкбәр, мин механик янына барыйм әле. Ул минем машинага ремонт ясый иде. Бар да югала, мөхәббәт кала. Югалыр мөхәббәт, югалмас мөхәббәт. Вәссәлам. Ясмина? Бу кем? Бу мин, Ясмина. Әкбәр? Син шулай иртә килдеңме? Мин кеше торгалаганчы чишмәгә суга барып килмәкче идем. Мин синең менә шулай элеккечә Ясмина булып чыгуыңны ничә еллар көттем, Ясмина. Син яшь, мөлаем, мин яраткан Ясмина. Син ни сөйлисең, Әкбәр? Әллә иртүк иштеңме? Тамчы да капмадым. Әмма сине күргәч, ачуланма. Бер җырлыйм әле. Тамыр җәйдең, чәчкә атмадың, йөрәгем уратасына. Әкбәр, бу турыда сөйләү бик соң инде, Әкбәр. Мин инде хәзер чәчкә ата алмыйм. Әкбәр, нигә син өйләнмисең, ә? Шушы яшькә җитеп аңладым, Ясмина. Ярату бер генә була икән ул. Синнән башка берәүне дә ярата алмадым. Өйләнеп берәүне дә бәхетсез итәсем килмәде. Әкбәр, әллә син мине шушы хәлемдә дә яратасыңмы, Әкбәр? Менә, Ясмина, кара, мин бу йортны сиңа атап салдым. Сиңа булган мөхәббәтем шушы булып калсын. Менә син ни өчен ис алган өчен акча алмыйсың икән? Ә мин әллә ниләр уйлап бетердем бит, Әкбәр. Хәзер инде ачыктан-ачык сөйләшсәк тә була, Ясмина. Әйт, яшермичә. Синең күңелеңдә миңа карата бераз гына булса да җылылык бармы? Син дөнья бәясе кеше, Әкбәр. Тик эшу сиңа бер дә килешми бит, Әкбәр. Шәм икән, ул да йөрәк янганнан, Ясмина. Әйт, Ясмина, һич шикләнмичә. Басылсын бераз йөрәк януы. Дөресен генә әйт тә бир. Нигә син мин сугыштан кайтканны көтмичә Маликка кияүгә чыктың?
Сугыштан исән сау әйләнеп кайтсам, хыр казлары киткәндә туй ясарбыз дип вәгъдәләр биришкән идек. Мине үземне дә гомерем буе шушы сорау үтелгәли, Әкбәр. Син сорама, мин җавап бирмим. Шулай да син бәхетлеме, Малик белән? Мин бәхетле булып кыланам гына. Малик сине бәхетле иттем дип уйлый. Чынында алай түгел икән. Әкбәр, син күңелең белә бердә аңа пар кеше түгел бит. Аның белә каравылда торып, ис алып йөрүләреңне аңламыйм. Бары сине күрер өчен генә, Ясмина. Әй, Әкбәр. Ерактан гына булса да, нурлы гәүдәңне күрү өчен, ягымлы тавышыңны ишетер өчен генә. Әкбәр. Мин хәзер тормышымны үзгәртә алмыйм бит инде, Әкбәр. Син бит үзеңнән көчлерәк, Әкбәр. Ярый, хуш. Без былай башка бу турыда сөйләшергә тиеш түгелбез. Ясмина, әнә кара. Кыр казлары. Кая китәләр алар? Китәргә иртә бит әле. Ел сайын китәләр, кайталар. Безнең булмаган туйны хәтерләтеп очалар. Алар китәләр дәмени? Ел салкын килде, Ясмина. Китәләр. Хушыгыз, кыр казлары. Хуш яшьлегем, хыялым. Хуш. Әкбәр җаным. Мәңге гафу ит. Хуш. Хыялыма китәр идем. Кыр казлары артыннан. Ни хәл, Әкбәр дус? Эшләр барамы? Бара. Кел, утыр. Сөйләшик әле бер, күзләрне күзгә терәп. Килдем. Утыр. Утырдым. Тыңла. Тыңлыйм. Ну, яшибез бит, малая. Яшибез. Яшибез дигән кычкырып әйт. Кеше ишетерлек булсын. Яшибез бит, малая. Синең белән мин. Синең белән мин булмыйча Зөлхи карчыгы яшәсемени? Әллә бабасының баш сөяген эзләп кайткан Харигы яшиме? Без яшибез дөньяның артына тибеп. Әнә бөтен узган барган кеше күреп тора. Бу йортта бийек ватан сугышы ветераны Малик Бикташев яши. Токталы. Нишләп син ул якка чыктың? Койма төзәтәм. Кемнекен? Зөлхи тите коймасын. Капка? Нинди капка? Минем капка. Ул бит минеке түгел, синеке. Син нәрсә? Шаяртасыңмы? Шаяртмыйм. Каптыңмы? Капмадым. Так. Капканы кем эшләр? Кулыңа балта таласыңмы? Кешең җитәме? Тот та эшлә. Син нәрсә? Менә Зөлхи титенең җимерек өен. Ватык кыймасын кем төзәтергә тиеш? Аның улы Камил. Камилнең сугыштан кайтмавына мин гаеплеме? Әйт, Зөлхи титенең өен кем ремонтларга тиеш? Авыл советы ремонтларга тиеш. Авыл советы ул син, мин, Мөхәммәд Әмин. Иң беренче чиратта Зөлхи титегә өйне син салып бирергә тиеш. Мин Зөлхи карчыкка йорт салып бирә тиеш? Әйе, син. Бәлки йорт салган өчен миннән аннан акча да алмам, синең шикелле. Әйе, бушлай. Бушлай булгач, агайны аны син эшләрсең инде. Я,
Син аңа салып бересің ене, син. Не ярай? Йорт салырға кімсің ол миңа? Зелхетити ул синең күршең. Тол карчык. Эй, жаным. Бу дөньяда тол карчыклары буа буарлык. Аның улы Камил сине үлемнән алып калган. Каян казып чыгардың? 1000 ел җир астында яткан серләрне дә ачалар. Камил да бит сине җир астыннан казып чыгарган. Әйе. Казып чыгарды. Шуның аркасында мин фронтка барып җитә алмадым. Исән калдым. Үземне бадырлы саныйм. Мин үземне генә түгел, хатынымны, баламны бәхетле иттем. Сине дә җүлле юлга чыгарырга дип бирим. Карал. Әкбәр дус. Берәүдә яхшы бәйгә йорт белешеп кайттым. Ерак түгел, күрше урайда гына. Бәясеннән тормыйлар. Каравылдан гына чыгабыз да машинага гына утырып выш. Киттекме малая? Иртә үк. Мәтәт мишне. Демәк, ки Зелхетитинең иен ремонтламыйсың. Мин җүләр түгел. Демәк, ки син минем капканы эшләмисең. Юк, эшлисең. Син хан, мин борынгы зират каравылчысы түгел. Эшләмисеңме? Юк. Иртәгә мин белән урайга да бармыйсыңмы? Юк. Каравылга да чыкмыйсыңмы? Юк. Бүген үк колхоз председателенә барам. Күптән төзүчләр бригасына китәргә исәпләп йөридерим. Беренче эшем итеп Зелхетитинең иен ремонтлауны сорыйм. Әйтер сүзең беттеме? Безнең ара өзелгән. Бар. Ышкын моннан ялкаш. Үзең дә калмасын. Юк, Малик. Төзүче егетнең йөрәк җылысы, мәхәббәте ядкар булып калыр. Ә Явыз ханның изе дә калмас. Бар. Синнән башка да яшәрмен. Ай. Нинди бәйрәм хөрмәтенә киендең булай? Туганыңның кайтуы бәйрәм түгелмени? Андый туган белән кабрең якын булмасын. Кабремнән казып чыгарып адәм рисвай ясар. Килешмәгәнне кыланмай инде атасы. Булай да бөтен авыл әллә ни сөйли. Баш сөяге өчен талашып, канга батышып беткәннәр имеш. Хаманда шул бер Малик башын чәйниләрме? Мин түгел бит, әнә Халик. Чистый авторитетны төшереп бетерде. Абый. Сиңа нәрсә? Үзебезнең көй ярамаганмы? Колонка суга йөрисең. Гомер киенмәгән киемнәрен киенеп, бизәнеп, ясанып. Үзеңне күрсәтергә дип бардың мәлендә. Шулай дисәм, ни дип әйтерсең? Үзеңне күрсәтергәме? Әйе. Кемгә? Кешеләргә. Кешеләргә. Тәкер һәммәсенә. Барсы да үз өчен яши. Әнә фронтта катнашканнарның һәммәсенең күкрәгенә нидә сибәп чыктылар? Миңа юк. Шушы токта кисәр өчен сугышы бирдем димәк ки. Ту. Үзләренең дә пытлары бер тиен. Малик, нигә дип син миңа бүләкләр алып бирәсең? Мактану өченме? Мактанырлыкта? Кем үз хатынын шушлай киендерә? Иремнең алып биргән бүләкләрен киеп, урам буйлап уздым, күрсеннәр янәсе. Күрделәр. Бармак төртеп күрсәтеп көлеп калдылар. Көнләшүләреннән шартласыннар. Малик, әллә син кешеләр минем тормыштан көнләшәләр дип уйлыйсыңмы? Син нәрсә? Риза түгелме? Мин сиңа өйләнгән вакытта ифәккә төрәм дидем, төрдемме мин сине ифәккә? Төрдең. Әгәр дә син миңа кияүгә чыгасың икән, мин сине алтын көмешкә күмәм дидем. Күмдемме мин сине алтын көмешкә? Көмдең. Малик, нигә дип син миңа бүләкләр алып бирәсең? Мактану өченме? Мактанырлыкта? Кем үз хатынын шушлай киендерә? Иремнең алып биргән бүләкләрен киеп, урам буйлап уздым, күрсеннәр янәсе. Күрделәр. Бармак төртеп күрсәтеп көлеп калдылар. Көнләшүләреннән шартласыннар. Малик, әллә син кешеләр минем тормыштан көнләшәләр дип уйлыйсыңмы?
Алтын көмешләрем белән ефәк кәфенгә урап, тереләй килеш күмдең. Туктале, Ясмина. Син ни сөйлисең? Бүтін җирің жетешле, тулы. Мин бит бу йортны сиңа атап салдым. Салдырдың. Валлахи Газим, Малик сарайы дип әйтерлек бит бу. Инде шушаңа да риза булмасаң? Малик, әйт әле, ни өчен син мине алдың? Авылда иң чибәр кыз булганың өчен, Ясмина. Соң булса да аңладым. Син мине машина алдым, төсле телевизор алдым, кер юу машинасы алдым, тузан суырткыч алдым диеп мактанган кебек, Ясминен алдым диеп мактаныр өчен алдың. Янәсе мондый әйбер авылда миндә генә. Нәрсә? Рәхәтеңә чыдый алмый башладың. Тик Малик оныттың. Кайчандыр минем тыпырчынып торган йөрәгем бар иде. Алчат! Син мине суыткыч шикелле бер әйбергә үрелдердең. Искәрсә суыткычны алыштырып була. Ә менә сине алыштырып та булмый ичмасам. Әйтер сүзең беттеме? Бетте. Бар. Кырыңа. Күземнән юал. Кыр казлары артыннан Ышарга дип талпынам. Бар. Кайтырсың. Малик йортына бәхет кіруін кірер. Әммә дә ләкин кире чыга алмас. Акбар. Акбар дип торам. Ни хәле, Никаш? Исән сау эшләп кайттыңмы? Әйдә. Бер утырып, рәхәтләнеп туганнарча сөйләшик. Халик, син нигә дип кайттың? Сине туганнарны сагынып. Нигә син мине казып чыгардың? Син бит борынгы кеше түгел. Син миңа кабер казыр өчен кайттыңмы? Киресенчә, Малик, мин сине коткарырга дип кайтканмын икән. Кайттың. Бер көн, бер төн, тавыш, гауга, жанжал. Минем тормышымны нигезеннән җимерер өчен кайткансың икән син, туган абый. Бер кичтә генә тормышны нигезеннән җимерү мөмкин түгел. Димәк, синең тормыш нигезең дөрес салынмаган. Монда мин яшим. Бу минем нигез. Атамнан калган җир, туфрак. Юк. Алар безгә җир туфрак кына калдырмадылар. Алар безгә кул белән тотып булмый торган яткар, балаларыбызның балаларының йөрәгенә күчеп кала торган изге орлык, мәхәббәт орлыгы калдырдылар. Әнә шул орлык синең җаныңда курып бармы икән, Малик? Мин тел белән тегермән тартып яшәмәдем. Менә шушы сөялле кулларым белән, хәләл көчем белән мал табып яшәдем. Бүген мине жан дустым дип йөргән Әкбәр ташлап китте. 4 яқибла. Аны син котырткансың. Зөлхи малай Камилне мине җирасыннан казып чаруын бары тик син генә белә идең. Нигә шуны казып чарырга кирәк иде? Дөньяда без оныткан. Әмма онытырга тиеш булмаган нәрсәләр бар, Маликның. Онытмыйк. Без җирдә камилләр эчендә яшибез. Әгәр дә кешеләр үзләренең көндәлек ихтиҗларын канәгатьләндерү өчен генә яшәсәләр, кешелек һаман тау кушында яшәгән кешеләр дәрәҗәсендә калыр иде. Миңа үз кушымда җылы рәхәт иде.
Хәзер анда кабер җилесе. Синең аяғың авыр булды. Яхшылык белән әйтәм. Яхшы чакта сыз син моннан. Син моны миңа бер туган абыйың әйтәсеңме? Юк. Абыйым әйтмим. Мен туганмы сиңа юкмы? Туган булганча, тумаган булсанча, юк минем абыйым. Юк! Ярый. Син мине абыйың дип танымыйсың икән, мин китәм. Ләкин мин абыйың буларак китәм. Археолог эшләре җитәкчесе Халик Бикташ буларак мин бирдә калам. Көмеш битлекне син миңа бирергә тиешсең. Көмеш битлек? Әйе. Бик кирәкмени? Бик кирәк. Мин сораган сумманы алып килдеңме соң, академик иптәш? Рәхим итегез. Менә булай булганда, эш башка. Хәзер алып чыгып бирәм мин аны сиңа. Шушымы? Әйе. Тәк яхшы таптың бит. Таптым. Миңа синең кешеләрдән теләнеп җыйган тәңкәләреңнең бер тиенгә дә кирәге юк. Бу минем мал. Телем икән мин аны сатам. Телем икән бит тәкиям. Я? Таптыңмы эзләгәнеңне? Таптыңмы? Шушы битлек кигән борынгы кешене казып чыгардыңмы? Миңа синең борынгы бабаңның да, үзеңнең дә кирәгең юк. Менә сиңа көмеш битлек ал! Тукта! Нишләдең син? Нишләдең син, Малик? Моның өчен мин синеме? Моның өчен мин синеме? Якын киләсең улма! Халик абый. Анда фаҗига. Нәрсә бар? Орайдан кайтканда Зөлхиябинең йөрәгенә кинәт приступ. Киттек. Туктагыз. Тукта. Соң инде. Соң. Аны үлемнән коткарып калырга мөмкинчелек бар иде. Орайдан кайтканда Зөлхиябинең хәл кинәт очыргангач, юлда очраган бер машинаны туктаттым. Ул Рим иде. Мин анардан Зөлхиябинең Урай больницасына илтүне үтенгәч, ул вакытым юк, юлым ай түгел дип китеп барды. Икенче машина очраган шактый вакыт узды. Уларда Зөлхиябинең хәл тагын начарланды. Машина таптык, больницага алып барды соң инде. Врачлар коткара алмадылар. Зөлхия әбекәем! Кайда теге Тутанхамон? Мә, киттек. Нәрсә шүрләдегез? Син үтерүче! Нәрсә? Үтерүче? Мин бит сине егет дип, кеше дип йөргәнмен. Зөлхи үлдемени? Шулай да булсын ди. Монда минем ни катнашым? Аны үлемнән коткарып калырга мөмкинчелек бар иде. Син аны, олы кешене, авыру килеш юлда калдырып ташлап киттең. Карт кеше белән ни булмас? Минме гаепле? Мине нишләтерләр? Таш бәгырлегенә түгел, өстәвенә куркак та икәнсең әле. Син! Кара, булар мине гаепләп маташалар. Курыкма. Карчык булай да бер аягы белән кабергә баскан иде. Бүген булмаса иртәгә чыккан булар иде. Курыкма, берни булмас. Алай да балтаны. Балта? Нигә ул миңа? Капка ясарга. Капканың миңа нигә кирәге бар? Капканы ачып кергәч атаңмы алы? Нигә миңа мал? Машина булса җиткән. Син нәрсә башсыз малай? Үзең беләсеңдер. Ал мин сиңа әйтәм балтаны. Үзең тот. Рим. Улым. Әкбәр китте дүртья кыйбла. Минем уң колым син бар. Бүген Әкбәр урына каравылга син барырсың. Бармыйм. Берәүдә яхшы бәягә егет белешеп кайттым. Әкбәр урына син. Бармыйм. Инде хәзер син дә миңа каршы баш күтәрә башладыңмы? Кем монда хуҗа? Хуҗа монда мин. Син инде бер аягың белән кабергә баскансың.
Ох, әлі шулаймы не? Қалағыңнан тұтып аяққа бастырғаш, атан керек түгіл, ә? Тіліңе салынма. Вақыт жоқ. Мен кетем. Қай кетесің? Машина менікі. Ақша суғарға. Рим. Ұлы. Сен ойлапмы? Бәйленме. Енді сен де қарт атаңны ташисың ма? Жаның бармысың сенің? Шондай башсыз, жансыз бала тудырғанға мен қайыплымы? Прощай, кінәс. Бар кет. Машинаны қалдыр. Мал бөлгенде машина барыбір мен әләгәшек. Сеңа неге машина? Сен анда жаяулап та бара аласың. Бар кет. Сізнің білән, академиклар, тұрмыш юлларында шырашырбыз. Дуэль үз кішінде. Чау! Бар. Атасыз яши алсаң да малсыз яши алмассың. Қайтарсың! Сен! Барсына да сен ғайыплы. Тіләгіңе еріштің. Кемні үстірдің сен, Малик? Кемні қалдырдың? Мен бір кімге бір нәрсе қалдырмайым. Менен өсиет күтмәгіз. Сыңар қадақты. Әзір кетіңіз. Барыңыз да кетіңіз. Халик абай. Кетек мұнан. Кетек. Мен кетем, Яткар. Машинаңны түзәтіп бітіргәш, келіп жетерсің. Халик абай. Күміш битлік нешік? Күміш битлік юққа шықты, Яткар. Нешік? Юққа шықты. Уланы елға қарғытты. Елға қарғытты? Біз әлі бірге келербіз. Біз күміш битлікті табарбыз. Өз ғымырымда жер астында қалған езлерше ауылларны, шәһәрләрне ізләп таптым. Ташларға язылған, бір кімді тани алмаған харфләрнең сірләріне түшіндім. Тәңкәләрнең датыларын исбатладым. Нәрсәләр генә тапмадым мен жер астыннан. Әмінә жер үстінде, бұрын түбіндегі бір туған әнемнің нишек яшәгәнен белмәгәнмен. Бу минем өчен иң авыр, иң көтелмәгән табылдыкларның берсе булды. Ярый, Яткар, мин китәм. Зөлхия бине җирләргә мин килеп җитәрмен. Сау. Хушыгыз, хәзерге Халик абый. Хушыгыз. Сен кем? Узып баручы кеше. Қаян келесің? Узган заманнан. Қая барасың? Киләчәккә. Нигә монда туктадың? Киләчәккә барганда азрак уйланып алыр өчен туктадым. Сиңа кем кирәк? Малик Бикташев дигән кеше биредә яшиме? Яшиме? Юк. Биредә яшәмий. Малик Бикташев дигән кеше биредә яшәдеме? Яшәдеме? Чыннан да. Яшәдеме? Яшәдеме? Яткар абый! Яткар абый! Дәринә, Сіз китмәлегезмени? мин моннан ничек китим ди Дәринә? Югалтуларымда, табышларымда бирдә. Мин монда тормышымда иң гүзәл табышны син таптым. Үткәннәремдә, киләчәгемдә шушында борынгы бабаларыбыз нигезендә булачак. Киләчәк өчен, матурлык өчен дуэльдә шунда булачак. Бирдә, кайчандыр җир өстендә яшәп, җирдә матурлык калдырып китүче бакыйлар, камилләр һәм бүген яшәүче көрәшүче Халик абыйлар рухи яшәр. Мин моннан ничек китим ди Дәринә? Сез
Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Тукай премиясе лауреаты Илдар Юзеев драмасы буенча куелган «Кырказлар артыннан» спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Равил Тумашев. Спектакль өчен музыканы Мәсгуд Имашев язды. Рольләрне башкардылар Малик Бикташев, Халил Махмутов, Ясмина Исламия Махмутова, Рим Марат Баязитов, Халик Бикташев, Гата Нуруллин, Зөлхия Люция Фарсина, Дарина Ләлә Миңнуллина, Акбар Наил Шайхетдинов, Ядкар Тринат Мифтахов, Борынгы бабай Миңнулла Зиннәтов. Спектакльне радио өчен әзерләделәр. Режиссер Госман Әхмәтҗанов, тавыш операторы Харис Нигъматуллин, редакторы Рөстәм Фәйзуллин. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшыруыбыз тәмам.